первые дни войны был мобилизован и отправлен на фронт. Әмина Жиханшина эстабарлар қолынан бабасының шәхси әйберләрен һәм медальонын ала. Зарифулла Бикмуллин Бейік Ватан сугышына 1941 елда Камы тамағы хәрби комиссариятынан кеткен. Шуннан соң оннан бір хәбәр дә килми. Узган ел Түмен өлкәсе эстабарлары оның жәсәден таба. Медальонындагы язуларыннан кем икәнлеген ачыклыйлар. 42 елда хәбәрсез югала. Аны әтиләре, әниләре көтәләр. Ну хәбәр бернинди хәбәр дә килми янардан. Ну менә бүгінгісі күнде табылды. Менә хәзер үзебезнең киләчәк буынга балаларыбызның балаларына сүләргә бар инде мәгълүматлар. Бабасының медальонын, кашыгын һәм кайыш кисәген Минзәләдә яшәүче Татьяна Елисеевага да тапшырдылар. Аның бабасы Александр Меньшов 1941 елда фронтка китә һәм шул ук елны һәлак була. Хәбәрсез югалган дип саналган. 82 елдан соң экспедиция вакытында штурм эстабарлар отряды Александр Меньшовның медальонына тап булган. Солдатның җәсәден Псков өлкәсендә җирлиләр. Он не знал о том, что у него родилась дочь. Бабамның фронтка киткәндә өйдә хатыны белән улы калган. Ул сугышта чакта әбием йөкле икәнен аңлый, кызлары туа. Бабам бу турыда белмичә дә үлеп киткән. Туган җирен, гаиләсен яклап көрәшкән. Шундый батыр, кыю кешенең ныгы булуым белән горурланам. Татарстанда 64 эстабарлар отряды бар. Быелгы экспедиция вакытында 22 солдат медальонын тапканнар. Виден рост эффективности нашей деятельности. Безнең эшнең нәтиҗәсе күренә. Хәзер заманча алымнар кулланабыз. Бу ДНКны тикшерүнең яңа юллары гына түгел, кешенең сөякләре буенча аның йөзен күзаллап була торган системада барлыкка килде. Поисковики почти как следователи. Эстабарлар тикшерүчеләр белән бер. Алар гелнидер эзли, ачыклый, шул рәвешле якыннарын югалткан кешеләргә ярдәм итә, җәмгыятькә файда китерә. Кемдер кашыгына язып куйган тутырып адресын. Кемдер менән ниндидер кагаз кисәгенә язган. Бүген солдат медальоннарындагы исемнәр китабының 11-нче томында тәкъдим иттеләр. Беренчесе 2005 елда чыккан. Шул вакыттан бирле хәбәрсез югалган 23 мең ярымнан артык солдат турында мәгълүмат җыелган. Эзләнү эшендә катнашкан кешеләрнең шигырьләре, монда һәм эш барышын күрсәткән фотографиялар, монда 26-27 шигырь кертелә. Аларны укысаң бик күңелгә якын кабул иттеләр. Шундый тетрәндерә торган шигырьләр дә бар. Яңа томда 2314 солдатның исеме язылган. Аларның яртысының туганнарын инде тапканнар да, әлеге басмада Татарстаннан 47 солдат турында мәгълүмат бар. Аларның бары тик 8-ен генә туган якларына алып кайтып җирләгәннәр. Конференция 11 июньдә тәмамлана. Безнең эстабарлар хәбәрсез югалган солдатларны ачыклау тәҗрибәсен бөтен Россиядән килгән хезмәттәшләренә сөйләячәк. Бу очрашулар эшне камилләштерергә һәм каһарманнарны эзләүнең яңа усулларын кулланырга өйрәтә ди катнашучылар. Инзилә Хөсәйнова, Вадим Илларионов, Андрей Ключников, Яңа Гасыр каналы.